Карандашым, китабым, узды китте елларым, дәфтәрем һәм пеналым, сау булыгыз дусларым. Карандашым, китабым, узды китте елларым, дәфтәрем һәм пеналым, сау булыгыз дусларым. Алло, сәлам Зилә апа. Сәлам, җиһәлләрең. Әйбәт. Әминә, син 113-нче мәктәптә укыйсың, әйеме? Әйе. Ә син безгә мәктәбең буенча экскурсия күрсәтә аласыңмы? Әйе, әлбәттә, килегез. Сәлам. Сезне Казан шәһәренең Россия герое Марат Әхмәтшин исемендәге 113-нче татар-рус мәктәбендә күрүемә бик шатмын. 113-нче мәктәпкә рәхим итегез. Минем исемем Әминә һәм бүген мин сезгә уку йортыбызның кызыклы урыннарын күрсәтермен. Укучылары һәм укытучылары белән таныштырырмын. Мәктәбебезнең үзенчәлекләре турында сөйләрмен. Киттек! Бу мәктәбебезнең иң дәртле урыны – спортзал. Әйдәгез керәбез. Хәзер мәктәбебезнең халык укытучысы Рыжов Александр Васильевичның кабинеты белән таныштырып китәм. Нәрсәләр генә юк монда? Күпме кубоклар? Әйдәгез бергә санап китик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, 17. Буталы бетте. Бездә дәресләрдән сонда каласы килә. Чөнки мәктәбебездә 48 төрле түгәрәк эшләп килә. Телисең икән фәннәрне өйрәнәсең, телисең кул эшләре белән шөгыльләнәсең, телисең икән дзюдо түгәрәге дә бар. Сүзне тренерыбызга бирик әле. Укучылар дәрестән соң ашыгып безнең түгәрәккә дзюдога киләләр. Безнең түгәрәктә хәзерге көндә 140 бала йөри. Аларның результатлары да, җиңүләре дә җитәрлек. Бу стендта мәктәбебезнең иң укучылары. Мин кайда? Тиздән булырмын. Хәзер мәктәбебезнең иң шәп сыйныфы белән танышыйк. Siz yine hazır globusunu eğlendirip babamız Afrika материгалын. Аңлагансыздыр, бу география дәресе. Укытучыбыз тырышып дәрес бирә. Üzerinde urnaşkan. Niçin en ısı materik? Çünkü anı ekvator üzerinden ise uzak. Бу Марат Әхмәтшин исемендәге йолдыз. Узган уку елында бу йолдызны безнең классыбыз алды. Хәзер без минем яраткан укытучы Гөлназ Хәбибрахмановнага кунакка барабыз. Кирсәм буламы? Мин әйдә кер. Укучылар, әйдәгез әле, менә монда безнең сүзләр бирелгән. Сез шушы сүзләр арасыннан кем соравына җавап биргән сүзләрне табыгыз. Татар теле дәресләрен мин бик нык яратам. Нинди һөнәрләрне беләсез? Нинди һөнәрләрне беләсез? Кул күтәрәбез, София. Табиб тагы. Сатучы. Җырчы. Җырчы. Җырлыйбызмы? Әйе, җырлыйбыз. Табиб безне дәвалый, рәссамнар рәсем ясый, төзүче йортлар сала, язучы китап яза. Үскәшенгән булырга, инде һөнәр сайларга, яхшы һөнәрләр бик күп, яхшы уйла син берү. Мәктәбебезгә Россия герое Марат Әхмәтшин исеме бирелгән. Шуңа да бездә патриотик тәрбиягә, туган җирне яратырга өйрәтүгә айрым игътибар бирелә. Мәктәбебез укучылары ел сайын төрле олимпиадаларда катнашалар, зур урыннарга ирешәләр. Мәсәлән, республика күләм предмет олимпиадалары Марат Әхмәтшин исемендәге «Без булдырабыз» дип аталучы олимпиада һәм башкалар.
Бу безнең актлар залы. Бездә тиздән геройлар бәйрәме. Әйдәгез репетицияне карап китик. Сез белә идегезме? Безнең мәктәптә хәтта театр да бар. Әйдәгез репетициясын карап китәбез. Шынжық кирен, жылы жылы дибәйтәләр, жылағы шынжық кирен, жықсыз жықны жықлақ ішін жықлап шығып кирен. Әріфлерді түзерге, үйретелер мектеплерді, авторларға бөлерге, мәнелі сөйлерге, үйретелер мектеплерді. Карыйк әле, төрле сыйныфларда укучы мәктәп укучыларының букчаларында нәрсәләр бар икән? Әмма монда безнең укытучыларыбыз. Карагыз, ничек алар күп. Бу кабинеттан мәктәптәге бөтен кеше курка, чөнки монда директор. Эльвира Наилевна, керсәм буламы? Эльвира Наилевна, сез безнең тамашачыларга мәктәп турында тагын да күбрәк сөйли аласызмы? Әлбәттә, мине сөйлим. Безнең мәктәбебез бик зур, матур, яқты һәм сыйфатлы белем бирә торган мәктәпләрнең берсе дип санала. Инде сыйфатлы белем дигәндә, ул бит инде иң беренче чиратта талантлы, креатив укытучылар. Һәм без менә шушы укытучыларыбыз белән горурлана алабыз. Башка регионнардан, башка төбәкләрдән күчеп килгән укытучылар бар. Якутиядан килде быел бер кызыбыз. Себердән күчеп килгән укытучыларыбыз бар. Рәхәтләнеп, шатланып эшләп яталар, балаларыбызны, Татарстаныбызны яраталар. Якты, креатив һәм рәхәт. Диварларыбызга игътибар иттегезме? Безгә дә алар бик ошый. Бу рәсемнәр махсус сөйләшә торган диварлар проекты кысаларында эшләнде. Балалар дәрестән чыгуга буш стеналар түгел, креатив язулар, рәсемнәр, мәктәп тормышыннан фотолар, матур цитаталар күрә. Маркер белән ясалганны бирле матур рәсемнәрне. Шуннан бирле без стеналарны буяганыбыз юк. Чөнки бу шундый проект, стеналарга балалар тимиләр. Алар белән просто сокланалар. Нинди директорсың? Һәр директорда ничек дип әйтим, үз өстендә һәр вакытта да эшләп, ниндидер кимчелекләрне һәр вакытта да эзлидер. Мин дә шул ук кеше. Мин һәр вакытта да үземдә ниндидер кимчелек дип әйтимме соң инде. Нәрсә кирәк икән тагын менә шушы мәктәпне үстерергә, нинди булырга һәм нинди сыйфатларга ия булырга икән шушы укытучыларны үстергә, мәктәпне үстергә, балаларның укуларының сыйфатларын үстерү өчен дигән сорауга ул һәр вакытта да җавап эзлим. Шуңа күрә әйтә алмыйм мин нинди директор икәнлеген. Моны сез укытучылардан, укучылардан сорасагыз дөресрәк булыр. Мәктәбебезнең һәр почмагы музейга тиң. Биредә Марат Әхмәтшинга багышланган махсус стендтан тыш, тарих белән тагын да якынрак танышу өчен төрле күргәзмәләр һәм 2 музей эшләп килә. Беренчесе Татарстан генераллары һәм адмираллары уникаль музее. Шулай ук бездә Мирас милли музее эшли. Анда татар халкының тарихы, мәдәниятен, көн күрешен тасвирли торган экспонатлар җыелган. Хәзер сыйныфташым Артем сезгә көннәребезнең ничек узганны күрсәтәчәк.
Мондагы чират. Дәфтәрем һәм пеналым, сау булыгыз дусларым, карандашым, китабым, узды китте елларым. Бүгенге төшке ашка обзор чек. Бүген менюда кәбестә салаты, рис, тавык һәм пицца. Бер ел вакыт, коридорны тәнәфестә, үткәндә чабып, ашыкканбыз булып чыкты, без бердә юк. Шуның белән 113-нче мәктәп буенча экскурсия тәмам. Пока-пока.